Конкурста 4 номинация бар иде. 60-тан артык видео язма җибәрелгән. Алар дөньядагы татар мәдәнияте үзәкләре эшен тасвирлый. Томскидан беренче булып гариза юллыйлар. Наш центр подготовил несколько фильмов, видеоматериалов туда отправил, да, и наши фильмы завоевали определенные места. Видео язмалар 4 көн дәвамында карала. Сәүдәгәр Кәрим Хәмитовка багышланган фильм беренче урынга лаек. Ул Томск татар мәдәни үзәге урнашкан йортның беренче хуҗасы. Үзәк эше турындагысы 2нче урын алды. Профессиональ нигездә эшләнгән бу жюри шундый фикергә килде һәм аларга беренче урынны бирде. Без беләбез, 19 гасыр ахыры 20 гасыр башларында Томскида татар сәүдәгәрләре татар мәгърифәтен үсешенә, татар мәгарифе үсешенә зур өлеш керткәннәр өчен. Бүгенге көндә аларның биналары саклана. Димәк, аларның эшчәнлеге бүгенге көндә дә яшь буын вәкилләре аларның эшчәнлеген дәвам итә дигән сүзне аңлата һәм без моңа бик шатбыз. Татьяна Семенова бу конкурска видео язмалар әзерләүдә иң актив катнашучыларның берсе. Как вы оцениваете результаты? Без бик тырыштык, без бик шат. Бу китап беренче урын өчен, анысы икенче. Матур басмалар тузан җыеп ятмас диләр. Алар үзәк китапханәсе киштәләрен бизәячәк. Томскидан Елена Софьевна, Анатолий Шустов, Яңа Гасыр каналы.